Исәнмесез дуслар, бүгінгі біздің қонағымыз популяр жыршы, талантлы музыкант, Татарстанның атқазанған артисткасы Алсу Әбілханова. Хайырлы күннәр. Алсу, рәхмәт бүгінгі біздің шарашуға келгенің үшін. Енді бірінші сұрауым, сенің ғөммен театрға мөнәсәбәтең ничек? Театрны бик яратабыз гаиләбез белән. Гаиләбез белән дигәндә инде безнең әтиебез әз генә җиттереп тора, ә инде балаларны мин өйрәттем, менә шушы театрларга йөреп, карап, аның атмосферасына чумып, репертуарын белеп үсергә. Менә шуңа күрә инде минем өчен театрга бару бер ниндидер бәйрәм, үзенчә бер бәйрәм. Мин концертларга сирәгрәк йөрим. Театрларга. Үзең күбрәк куясың. Юк, мин нишләптер менә концерт карап утырырга, театрга караганда аны хәтта яратмыйм. Театрга бару минем өчен менә опера театрына, әлбәттә инде балет карау, спектакльләр карау минем өчен зур бәйрәм. Һәм инде менә укырга килеп кергәндә 96 елларда иң беренче минем барган һәм күргән театр шул сезнең театр Тинчурина булды инде. Ул шундый беләсез, ниндидер монда ничектер менә шундый матур булуына карамастан өйдәгечә. Ничектер өйдәгечә һәм гади һәм якын менә чит Татарстаннан чит җирдә туып үскәнгә миңа инде бик тансык иде ул елларда, бигрәк тә татар телен тыңлау, татар җырларын. Театрда, менә Тинчурин театрында, сезнең театрда күбрәк җырлар яңгырый, еш спектакльләрдә. Шуңа күрә менә миңа шушы татар җырларын тыңлау, татар телен тыңлау бик тансык иде. Яхшы, менә Алсу, біз сен белән бергә эшләгән кеше заманында гастрольләргә бергә йөрдек бит. Аңанчы да мин сине бит инде күптән беләм. Менә син татар җыры 97 елда татар җыры халыкара татар җыры конкурсында катнаштың бит. Бит. Әле ул вакытта татар җыры бәйгесе иде һәм Илһам Шакиров исемендәге бәйге иде. Син ул вакытта мин хәтерлим, беләсеңме? Теге башкалар чыгалар да, фонограмма куялар да, минусовый дип әйтик инде, шулай дип инде. Син хәтта виолончель алып килгәнең мин шуны хәтерлим. Бары яшьчаклар дип әйтик инде. Консерваториядә укыганда бит инде без общежитиедә яшибез. Общежитиедә барыбыз да дуслашып бетәбез, әйме. Ул общежитиедә яшәүнең минем ярдәме һәм файдасы бик күп булды беренчедән, икенчедән ул бөтенләй башка атмосфера. Әгәр дә син менә фатирда әтиәнең белән яшәп, дәрескә генә килеп, менә шушы үзеңнең студентлар белән инде дусларың белән дәрестә генә аралашып кайтып китәсең, ул бер. Без бит беренчедән бергә укыйбыз. Аннары өйгә кайтабыз да бер тәлинкәдән бергә ашыйбыз. Бергә шунда ятып йоклыйбыз, име? Тормышта беләбез бер-беребезне. Шуңа күрә менә консерваториядә укыган дуслар, укыган студентлар минем өчен әле общежитиедә яшәгән минем студентлар инде дуслар, алар бездән олырак та, берничә курска олырак та булдылар инде, бәләкәйлерәк тә. Алар барысы да менә туганнар шикелле һәм барыбыз да без очрашкач шушы әйберне бер-беребезгә әйтәбез. Менә хәзер инде ул консерваториядә укыган дусларым кайберәүләре Канадада яшиләр, кемдер Венада, кемдер Америкада. Без аралашып торабыз һәм кая барма минем дуслар бар. Һәм кайда барма Алсу общежитиене хәтерлисеңме дип әйтеп куялар, чөнки алар инде шундый танылган музыкантлар булып киткәннәр, әйме. Берсе Европада танылган композитор Айрат Ишмуратов, беләсездер аны. Скрипкада уйнаучы кызлар инде, алар оркестрда уйныйлар, Европа оркестрларында. Безнең хәтердә Татарстанның Казанда консерваториянең общежитиесендә яшәгән вакытлар һәм ул шундый күңелле вакытлар иде. Без шундый дус яшәдек, бер дә урышышмыйча, бер дә ничектер нитмичә, конфликт булмыйча, әйме. Дус яшәдек, бер-беребезгә ярдәм итеп яшәдек. Шуңа күрә инде без әлбәттә гаилә булып беттек. Инде менә шушы номерга килгәндә, виолончель дип әйтәсез бит. Общежитиегә килеп кергәч инде, укырга кергәч, анда миннән берничә курска олырак
violonçelda oynagan kız. Kız, Yaşadı benim bilen әйе. Sen indi mында кайтасың да, "О, мен конкурста катнашам, менә шушындый җыр җырлыйм" дип фортепианода уйнап нәрсәдер җырлап күрсәтәсең. Ул шул ук вакытта үзенең инструментын алып, нәрсә уйнап карады да, матур булып чыкты. Әйтәм, "Әйдә минем белән чыгасыңмы?" Әлбәттә, нинди сүз. Ул бит инде менә хәзер әйме акча түләргә кирәк, сорарга кирәк, килеп уйнагыз әле дип. Ә монда киләм, осы уйныйм, берничә репетиция ясадык та, о, шундый җаваплы килеп чыкты. Әле бит ул Илһам Байтирәк миңа бүләк иткән җыр, иң беренче җырым Роза гөле дигән җыры. Катнашам, урын аламмы, юкмы, анысы мөһим түгел. Катнашырга, күренергә, сәхнәгә чыгарга, менә шулай иттереп, шушы җыр белән чыктым, violonчель монда. Әлбәттә инде хәзер генә мин аңлыйм, ул вакытта бит инде ул ниндидер татар дөньясында, татар эстрадасында ниндидер яңалык кебек күренде. Без мин аны уйламыйча гына, менә әйтәм, матур, violonчель, монда шундый благородный ки, violonчель шул матур итеп үзенең темасын уйнады. Без инде үзебезчә музыкантлар буларак шушы номерны тупладык общежитиенең бүлмәсендә. Ул күрәсең, ниндидер тиргеш булды, ниндидер бер ступень булды минем өчен. Шушы конкурста катнашканнан соң инде аны телевизорда күрсәттеләр. Шунда жюридә утырган безнең әгъзалар инде күреп, шул Салават абый шунда утырган иде, Венера хатынна, Хайдар Бигичев, Хайдар Бигичев алар инде үзләренчә бәя биреп инде мине уздырдылар һәм мин бик рәхмәтлемен. Шушы бәйгеләрдән инде әлбәттә минем иҗат юлым башланды. Шуңа күрә яшьләргә әйтәсем килә, бәйгеләрдә әлбәттә катнашырга. Менә бүгенге көндә бәйге дисәләр, мин юк, ни за что дип ул этапларны мин үттем. Чөнки килгән елны бөтен булган бәйгеләрдә катнашып чыктым. Менә нинди бар шул, хәтта урмаймы гына бардым Чувашиягә. Нигә Чебоксарга. Шундый матур бер конкурс иде ул, үз вакытында шундый гөрләп торды, анда лауреат булып кайттым. Шуңа күрә бәйгеләрдә катнашырга кирәк, ул ниндидер мөмкинлек үзеңне күрсәтергә, экспериментлар өчен мөмкинлек. Менә алсу тамагачыга бит инде һәрбер күренекле шәхес турында яңа әйберләр белән килә. Менә мин күргәнем юк, синең интервьюлар биргәндә, ниткәндә ул әйткәнең булды микән, юк микән, син бит музыка училищесы бетергән кеше, әйме? Баян буенча. Менә тамашачылар белмиде. Юк, мин аны бик теге әйткәнем, сөйләгәнем юк. Яратып та бетермим мин ул үземнең баянымны дип әйтик. Әмма ләкин икенче яктан караганда ул инструментка мин бик рәхмәтлемен. Минем уйлавымча, әлбәттә инде баян ул хатын-кыз инструменты түгел. Гафу итегез әгәр дә кемнеңдер фикере башка булса. Чөнки ул баянга инде мин бик музыкага тартылып, шул хәтле әти-әниләрне сораганмын, музыкаль мәктәпкә мине кертегез зинһар дип. Шуңа күрә инде без килгәч фортепианога урыннар беткән иде. Һәм тагын нинди инструмент калды дип, скрипка һәм баян дип әйткәч инде әти әйтә, юк, скрипка кирәкми, баян дигәндә инде мин аңламыйм, миңа лишь бу музыкальный ни булсын, мәктәп булсын, баян манда, скрипка миңа, мин беренче класста укыйм. Тоттырдылар миңа бу әйберне, менә шулай. Вообще мин ул баяннан вообще күренмәдем. Ул баянның бер ни бар, закон, правила, аны булай итеп яткызып уйнарга ярамый. Син клавиатурага карарга тиеш түгел. Бастырдың, все, карамыйсың, уйныйсың, ике кул монда аккомпанемент, монда соло. Мин инде әлбәттә карыйсы килә, мин әле уйный белмим, беренче класста мин алай әйтеп яткызам да, чөнки күренми. Карыйм да, "Подними баян" диләр. Күтәрәндә яңадан менә шулай экзамендә баян үзеннән үзе тартылган кебек, мин күренмәгәч, как будто сам по себе играет баян, менә шулай иттереп экзаменнар бирә идем. Шул хәтле яратмыйдым, ну кирәк, үзем сорадым, әйме, шуңа күрә иде заниматься итеп, әти Сыктывкардан, без бит инде Воркутада яшибез, алып кайтты миңа шушы бәяле баян, ниндидер профессиональ баян инде. Регистр белән. Педагоглар регистр барлыгын белделәр дә, синең монда регистр бар, тотындылар миңа фуги Баха, әллә нинди теге полифонический произведениелар, сложныйлар инде, шуны монда бер кул белән өйрәнеп, монда тоташтырып,
Ул баян инде. Аннарысын баян булгач, мәктәпне бетергәч, училищега керәсең. Какой был у вас инструмент? Ну, я вообще-то на баяне училась. Баян дип, училищеда баян тоттырдылар, тагын 4 ел. Шулай иттереп, баянга 9 ел укырга булдым. Әлбәттә инде ул һәрбер бала үзенең инструментын теге бу бит инде труд, әйме. Ул рәхәт түгел, ул труд, балачактан менә спортсменнар шикелле үзеңне тренаж ясыйсың, әйме, яратасыңмы, яратмыйсыңмы, произведениене уйнарга кирәк, син утырдан өйрәнәсең. Шуңа күрә әлбәттә балалар инде алар теге яратмыйлар, заниматься кирәк дип шулай вакыт уздырасы килми, баянга инструментка утырып уйныйсы килә, урамга чыгасы килә, мин әтиәниләрендә әйдә, занимайся дип шулай иттереп мәхәббәтемне сүндерделәр ул баянга. Әмма ләкин әлбәттә тормышта бөтен нәрсә ул просто так не бывает дип әйтик. Шуңа күрә бүгенге көндә дә мин баян тотып үземә, мәсәлән, любой җырны уйный алам. Баянны тоткан юк, әлбәттә, ул иде, шунда ята. Но баян минем өчен зур роль уйнады, чөнки ул гармонический слух развивает. Гармонический слух именно менә шушы аккомпанемент сул як гармония яктан бик файдалы. Шуңа күрә менә син беләсең инде теге бэк вокаллар ясый иде, менә шуннан килгән ул менә гармонический шушы берничә тавышка бүлеп җырлап була, построить аккорд можно, ул инде менә именно баяннан килгән. Менә шуны сорамакчы, мин синнән теге мин бергә эшләгән дәвердә бик гаҗәпләнгән идем теге рәсимгә, студиягә җырын яздырырга баргач, шул бэк вокал дигән нәрсә кирәк булгач, син инструментсыз, нисез кирдең дә берничә тавышны җырладың. Ул минем өчен бер генә түгел, син берничә нәрсә җиңел әйбер, һәм мин ул әйберне яратам. Салават абыйга да бэк вокал эшләгән бар. Ул вакытта инде Илсур, Илсафка да, Рәсимгә дә, башка җырчыларга да, һәм мин инде үзем дә солистка булып уже танылып килгәндә инде бэк вокал җырлыйсы килми бит. Шулай бит инде теге җырчыларга. Мин инде дусларча яратканга, мен әйтәм, әйдә син беркемгә дә әйтмә, дискта язма син алса белгән бэк вокалда дип. Мен әйтәм, сиңа яздырам дип, шулай итеп кире какмый идем. Бит күп түгел бэк вокалны җырлый белүчеләр. Ансын белмим. Профессионаллык мин берничәне генә беләм, Рәсимне беләм, Ләйсән Закировны беләм, аннан соң ни бар, Руфина бар. Башкаларны белмим дә мин. Матур итеп, яхшы итеп. Но бэк вокал дигән нәрсә ул җиңел түгел. Чит илдә бит аны махсус укыталар. Махсус укыталар һәм бик күп акча түлиләр бэк вокал эшләтер өчен. Вот тегендә алар акчаның тәмен белә. Тәмен белә, ягында белә. Бездән тәмен белә бездә бит. Теге кем әйтмеш, акчаны без яратабыз, ул гына безне яратмыйм. Әйтәм ич мин теге, кирәкми, акча да кирәкми, киләм дә яздырам дип, үзебез шундыйдыр инде. Ни, алсу театр тормышына әйләнеп кайтканда, менә Тинчурин театрында балаларга туры киләме? Балаларга? Булгаларга. Театр Тинчуринда? Шуннан башлады бит инде. Менә соңгы тапкыр сездә Кара Пулат дигән спектакльне карадым. Ул инде сездә икенче мәртәбә икән, әйме мин нишләп? Мин аны нишләптер беренчесен ничектер упустила. Менә шушы Кара Пулат премьерасында башка состав белән, әйме монда инде сезнең Онда әзерәк үзгәрде. Солистлар башка. Мин килдем кече бала белән инде бу елы. Солтан белән аңа 10 яшь тула. Ул без инде күбрәк малай белән йөргәнгә, ул әле кирип кенә китә шушы дөньяга, театр дөньясына. Яңа елга да килдек без сезгә. Яңа ел нине әкиятенә шулай ук шушы кеше балам белән инде. Кара Пулатны әйтәм, аңлар микән, юк микән? Опера бит инде. Ой, Аника, опера, я же оперу не очень люблю, не очень понимаю, дип әйтәм, улым, син тыңлап кара. Ул инде минем шундый серьезный малай, значит, либреттоны, шул буклетны алды да, башта укыды нәрсә турында. Инглизчәсендә, инглизчә өйрәнә бит инде анда да, карап узды, солистларны карап чыкты.
мәгънәсен аңлады инде, нәрсә турында икәнен. И бер тыны чыкмыйча карап утырды. Димәк, аннан соң сорадым, әйтәм, ул мышадымы? Да. Безнең бит инде балалар алар барыбер замана балалары, әйме. Иң беренчесен ул әйтә, мне понравились световые эффекты, диде. Менә шулай. Димәк, сез беренчедән заманча постановка, икенчедән тарихи. Минем өчен инде әлбәттә музыкаль яктан сүздә юк инде Илмир Низамовның бөтен эшләнгән композициялары, аның музыкасы әлбәттә инде беренче нотадан үзәккә кереп, күңелгә кереп кала. Һәм инде мин яшерен батырын түгел, менә беренче нотадан башлап җырлап утырдым. Соңгысына хәтле җырладым. Күз яшьләрем чыкты инде, бик не булды, ничектер. Мурашки похожи. Аннан терет тавыш, менә шушы оркестрның уйнавы. Мин инде оркестрны шул хәтле яратам. Үзем дә оркестрда уйнаган кеше, шул баян белән оркестрда уйнарга туры килде училищеда. Шуңа күрә оперный театрга барганда да мин теге кемдер бит инде оркестрдан ераграк утырасы килә. Беренче рәтләрне яратып бетермим. Мин оркестрга якынрак утырырга тырышам һәм постановкадан башка оркестрны тыңлап утырам. Миңа шул хәтле менә скрипичный ансамбльне тыңлыйм, духовойларны аерып утырам, һәрбер инструментны аерып тыңлап утырам. Мин яратам именно вот музыкальную часть постановки. Шуңа күрә һәрбер кеше үзе өчен ниндидер күрәсез балага спецэффектлар шаган, әлбәттә инде аның куелышы, аның ниндидер решениесе, дөрестән дә бик катлаулы эш, чөнки анда декорациялар бердә алышынмый, менә шушы карап ул тора һәм ут белән технология кулланып, технологияны кулланып, шул хәтле алышынып тора атмосфера. Менә декорация алышынмый, атмосфера алышынып тора. Син менә шушы геройлар арасында булган шикелле, алар белән бергә йөргән шикелле. Шундый менә находка режиссерская очень хорошая. Шуңа күрә әйтәсем килә, бу бик зур, монда бик зур иҗат һәм бик күп көч куелган. Шуңа күрә фәрин, әлбәттә инде мин бик канәгать кайттым. Син оркестр дигән оркестр бит хәзер үзе безнең театрныкы. Шулай әйтәм. Әвәлә юк иде. Шуңа күрә әйтәм, менә бу оркестрның барлыкка килүе ничектер театрның дәрәҗәсен тагы да күтәрә. Мин үземдә Мин үзем дә оркестрда уйный дигән. Тарелкаларда. Юк, мин нервыда гына уйный беләм. Музыка коралында уйный белмим, но оркестр репетиция сагын вакытта качып кына тыңлыйм. Ничек уйнаганнарын ошоймы? Оркестр. Тере музыка бит. Үзенчә ул айрым үзенчә бер ниндидер атмосфера тудыра. Менә спектакльдә мәсәлән, үзегез беләсез бит инде фонограмма булсын да и оркестр. Җырчы шулай ул менә фонограммага җырлаганда да, оркестрга катнашып җырлаганда ул бөтенләй башка. Менә, между прочим, оркестрга җырлау бүгенге көндә ул бик дәрәҗәле һәм бик это не дешево дип әйтик. Менә хәзер әгәр дә мин оркестрга җырлыйм әле дип максат куйсаң үзеңә, цель бит инде максат инде. Максат куйсаң, шәкер кызы, шуңа күрә гафу итегез, сырасы. Максат куйсаң, менә оркестр белән программа эшлим дисәң, ул шул хәтле катлаулы һәм ул шул хәтле бәяле эш. Бик күп акча кирәк бүгенге көндә оркестр белән җырлар өчен. Килгән елларны менә безнең бит инде Үтәй оркестры бар иде, Госрадио телевидение каршысында, бинасында дип әйтик инде. Һәм Рөстәм абый Үтәй, мин аңа шул хәтле рәхмәтлемен. Кайчан булса мин әгәр дә ишетсә, мин әйтәсем килә рәхмәт һәм шул хәтле хөрмәт итәм. Ул менә теге мин яшь кызыймы? Барбер инде аңлап бетермисең, әй миңа теге эстрада җырлыйсы килә бит инде. Туйган иде ул баяннан инде училищедан.
Казанга килеп кердем, ә ул әйтә: принесите ваши вещи, давайте сделаем что-нибудь красивое. Нишләп тору менә миндә күрде ниндидер потенциал, һәм минем яныма гел килеп әйтә иде: приходите, принесите свои вещи. Мин гел теге нәрсә кирәксең миңа оркестр, анда бит инде теге элеккеге җырлар җырлый, мин теге заманча җырчы имештер. Аңламаганмын. Менә шул хәтта аңламаганмын. Шундый шәхес синең артыңнан йөри, китереге җырларыбызны дип. Мин инде Илһам Бәйтерәкнең тагын бер җырын алып килдем, Соңгы сөю дигән, ул бик матур җыр. Бәлкем ишеткәнегез бардыр. Моң сугына кояш баеганда. Менә шулы без яздырдык оркестр белән, шул матур килеп чыкты. Һәм ул бит архивта калды. Ретро булып калды, һәм аны күрсәтәләр. Мин бүгенге көндә менә карыйм да әйтәм, нинди җүләр булганмын икән. Тагын бер 30 җыр алып килергә булган да яздырырга булган. Ә мин тагын, яра килермен дип, тагын бер җыр яздырдым да шуның белән бетте. Хәзер оркестр юк. Хәзер ул оркестр юк, һәм андый мөмкинлек юк. Менә җырлыйм дисәң, акчаңны тотасың да оркестрны теге сорап, пожалуйста, эшләгез әле дип, репетициялар ясап, әле синең белән җырлыйлармы юкмы, эшлиләрме юкмы дигәндәй, менә шундый бүгенге заманада шулайрак. Минем музыкаль белемем булмаса да, мин беләм, оркестрга кушылып җырлау җиңел эш түгел. Җиңел түгел, аннарсы шундый дәрәҗәле. Дәрәҗәле ансы сүздә юк. Юк аңа бит теге ритм сугып тору юк сиңанда. Әлбәттә, бу бит инде барабанга гына кушылып җырлау түгел, бу ансамбль, монда һәрбер инструмент сиңа ярдәм итә, һәм син дә шулай ук шушы оркестрның бер өлеше дип әйтик. Алсу инде синең белән сөйләшер өчен безгә вакыт бик күп кирәк әлбәттә. Әле тагын чакырмыйча булмас, башкарак темаларга да сөйләшербез. Менә шундый соравым бар. Синең качан да булса спектакльдә, бер төрле спектакльдә уйнарга теләгең туганы юкмы? Ничек инде иҗат кешесе, әйеме, ул бит якын менә шушы дөньяга. Әлбәттә, кинода төшкән бар, ә спектакльдә уйнаган юк. Бик рәхәтләнеп уйнар идем. Менә өметләник, шушы безнең мине карарлар даим язманы бер режиссер күрер дә карар. Безгә бит менә мондый чибәр, җырчы, талантлы актриса кирәк дип, бәлки чакырып берәрсе. Амин, Өлсөр. Амин дигән җирдә туры китсен. Без бит әле менә монда театрда утырабыз, бәлки сезнең театрда бер читтә генә чыгып ниндидер бер җыр җырлап керергә рәхәт һәм бәхет туар булыр. Шуңа карамастан, әлбәттә, инде һәр кеше үзенең эше белән шөгыльләнергә тиеш, үз эше белән. Шуңа карамастан, инде ниндидер экспериментлар, тандемнар булырга мөмкин. Чөнки бүгенге көндә Бузовада спектакльдә уйный. Шуңа күрә өметләрне өзник. Сиңа килгәндә Өлсөр әйтәсем килә, беренчедән чакырганың өчен рәхмәт. Икенчедән, син дөрестән дә менә әйтик, бик күп түгел кешеләр арасыннан мине бөтенесеннән күбрәк беләсең дип әйтсәм дә була. Шул инде без бит дөрестән дә бер төркем белән эшли башладык. Рәсим Низамов төркеме белән чыга дигәйме. Ул вакытта минем иң беренче адымнарым иде һәм иң беренче килгән елларым иде. Шуңа күрә, әгәр дә менә һаман 24-25 ел үткәннән соң да, 26 ел үткәннән соң да без аралашабыз икән, матур итеп, әгәр дә менә шулай иҗат итәбез икән, димәк, бу еллар бушка гына үтмәк. Алсу, ни өчен мин сине яхшы беләм? Чөнки син теге өчен яхшы матур мәгънәдә минем күңелемә якын кеше. Син талант. Мен сине беренче тапкыр күрү, ишетүдән синең талантыңа, синең тавышыңа, җырлавыңа гашыйк булган кеше, аны бергә эшләргә насыйп булды. Син шул эшләгән дәврдә үзеңә карата ихтирам тудыра белдең. Рәхмәт. Шуңа күрә сине ихтирам итәм, яратам. Без бит инде шулай ук сәхнәгә генә түгел, гастрольләрдә, автобусларда йөреп, бергә ашап, эчеп, гастрольләрдә йөргәч, кешене инде әлбәттә күбрәк беләсең, шуңа күрә бер-беребезне дөрестән дә иҗатта гына түгел, чынлыкта беләбез. Шуңа күрә әлбәттә инде шул матур гына яшәргә, аралашырга насыйп итсен. Үзеңә бик зур рәхмәт тагын бер кат килгәнең өчен, вакыт тапкан өчен, аралашып
yaşarga yazsın. Hem indi sana zor icadi oңuşlar dileysiz kile. Amin. Şulay Sağ olsun. olunuz. Rahmet sizge, sağ olunuz.